Суны күпме генә өрсәң дә шулпа булмас диләр. Су шулпага әверелсен өчен аш бүлмәсендә шактый тырышырга кирәк. Ә инде безнең тапшырыбызда таба отар өчен телевизион тамашачыларыбызга каршы көрәшергә кирәк. Сәлам дуслар, ТМ-ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм әйдәгез әле бүгенге кунагыбызны каршы алыйк. Популяр җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты, 4 бала анасы дип әйтик. Бик күп җырлар авторы Лилия Муллагалиева. Лилия, рәхимет. Сәлам. Телевизор караучылар. Ой, мин һаммасы. Бай берне без яратабыз. Сине күрүемә бик шатмын. Миндә шат шундый бер ярап килгән. Күчтәнәш үземнең эшләнелгән кулларым белән ябылган тәмле компотымны алып килдем. Ишеп карарсыз. Монда чия, слива һәм абрикос. Синең бакчаңданмы? Абрикос. Абрикос минем бакчадан түгел. Абрикосларны үстерә башлаган микән дип инде. Киләчәктә алырса булыр, абрикос та, пакага әле бу кибетнеке. Шулай да чия белән сливас үзенеке. Иң мөһиме минем кул белән эшләнелгән. Лилия, рәхмәт. Һәм инде үләннәрдән торган иң тәмле шәйләр. Булар инде мин бит әле ситивик. Шуңа күрә үземнең бер яраткан компаниямнан тәмле шәйләр. Гаиләм белән үлән шәйләре инде. Үлән шәйләре. Ярар, компотын дип заның монда Шәрбе шәйд үзем катып китердем. Буннарың авыртмасын, йөрәк, кан тамырларын әйбәт булсын, сәламәт бул, ковидка каршы торырлык, сәламәтлегең нык булсын. Амин, амин, балакаем, амин. Тәмле көрәш, алга. Лилия, бүләкләрен күчтәнешләре өчен бик зур рәхмәт. Һәр вакыттагыча кирәкле бүләкләр. Кирәкле бүләкләр синдән карале. Тапшырыбызның шарты үзгәрде. Син кабул. Шулаймы? Син бу форматта әле килгән бар безгә кунакка. Юк, шул. Тыңла. Телевизион тамашачыларыбыз хәзер рецептлар юллый. Мин сиңа хәзер бер рецепт тәкъдим итәчәкмен. Син шул рецептны фотога карап әзерлисең. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән ризык нәкъ шул фотога кебек килеп чыкса, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы сиңа тапшырылачак. Әгәр дә юк икән, әгәр дә нәрсәдер кайсыдыр бер җире килеп чыкмаса, тәмсез булса, бу табаны без шул рецепт юллаучыга озатабыз. Менә шулай бүген. Шунда икесенә дә бүләк бирсәгез ярамыймы? Ой, бигрәк. Хәйләкәр хитрыйсың, хитрый Дмитрий дип. Нәрсә бу? Бу спагетти белән Җигдер саталам икән инде. Фарш да. Бу малайларның, җегетләрнең, ирләрнең яраткан ризыгы, между прочим. Минем малай бу тарелканы берип ата сразу. Тарелкасын түгел, ризыгын. Ризыгын инде тарелкасы белән бергә. Менә миндә син миңа пешереп әзерләп бирсәң, берип атачакмын. Да, Мин моны шулай бик яратам. Бик җиңел рецепт булды бу. Иң мөһиме беләсеңме нәрсә? Сиңа бүген ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның партнеры булган аш бүлмәсе өчен көн күреш техникасы җитештерүче Мили компаниясе. Менә бу индукцион плита. Менә карап торам инде, индукцион плита. Кара, 6 комфорка. Моны 2 комфоркада ясарга була. Зур кәчтүреләр әгәр дә табалар булса, гомумән бу Мили компаниясе турында нәрсә әйтә алам? Син гаилә кешесе бит, син балалар өчен, ирең өчен янып торган кеше бит. Син дусларыңны җыясың, якыннарыңны җыясың. Менә ул компания, бу компания, әлбәттә, менә аларның парабаркалары, духовкалары монда, суыткычлары, нәрсәләр, менә бу вытяжкаларда аларныкы беләсеңме? Алар менә гаилә традицияларын саклап килүче Немец Германия компаниясе һәм аларның шул югары инновацияларны һәм гаилә традицияларын берләштергән шундый компания. Һәм аларның менә шул плиталарында әзерләү бик уңайлы, бик җайлы. Һәм сиңа хәтле килгән җырчыларыбыз, артистларыбыз да беләсеңме? Шаккатып. Бөтен менә бу техник ярдәмендә бөтен тамашачыларны җиңеп кенә баралар. Сиңа да ярдәмгә килсен бүген, яме? Яхшы. Менә бу Мили компаниясе. Мин сиңа уңышлар телим. Җиңне сызганабыз, мин бераздан сызганам, чөнки мин сиңа бераздан бәлкем ярдәм дә итермен. Башлыйбыз. Әйдә, киттек, башлыйбыз. Лилия, менә бөтен ингредиентлар да өстәлдә. Менә беләсеңме, бездә хәзер шулай тапшырыбызда. Мәсәлән, табышмак түгел, рецепт эме.
ягъни без ингредиентларын тизип куябыз. Менә алардан нәрсә әзерлисең? Ничегрәк дөресрәге, ничегрәк син эшне алып барасың, аны син инде син билгелисең. Синең фантазия. Менә барысы да бар. Әйдә, Лилия нәрсәдән башлыйсың? Әйдә, башлыйк. Син миңа ярдәм итәсеңме? Әлбәттә. Безнең элемгә алгына түгел. Суган әршү синең эшең. Потому что мин үземә суган керә. Җылый башласам, мин вообще күңелле булачак. Әйдә, алайса булай эшлибез, әйме? Так, без су тыртыйк, тукмачка. Юк, су утыртабыз. Су тиз кайнап чыга монда. Бу бит индукцион плита. Да. Индукцион плита. Монда бит тиз кайнап чыга. Безнең элемдә махсус белгеч нәмәстәкәй. Нәмәстәкәй. Син актаныштан түгел бит. Нәмәкәй? Актанышларча вот, не шушы кирәк. Да, суганны мич тартам чыктым менә. Да, суган синеке, кеше минеке. Син буларны хәзер кыздырачаксың. Чистарда башладым. Ярый. Әйе, моңа кирәк булачак кыргыч, терка. Аны да алдан әзерләп куй. Фотода алай түгел, фотода эре кисәкләр белән иде кебек. Нигә? Тагын бер карарга буламы фотоны? Күрсәтермен бераздан. Менә әйткәнемчә, сиңа ярдәмгә килә менә бу индукцион плита һәм сиңа әлбәттә инде ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы ул дуслар вакыт белән сыналган савыт саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм әлеге савыт сабаларны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез беренчедән, икенчедән үзләренең кибетләренә дә барып ала аласыз. Кукмарада бар кибетләре, бар Казанда 3 фирменный кибетләре. Павлюхина урамы 114 адресы буенча, икенче Сарихыр Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында мин сиңа да әйтәм моны. Син дә тыңлап тәтегә шырнап бар яме колагыма. Алкаларыңа. Һәм инде тагын бер кибетләрем кварталда Мусин урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Фирменный кибетләренә барасыз, табак, кастрюль бөтен нәрсәне җыеп чыгасыз. Һәм дәсә нәрсә, аларның менә бу индукцион плита эшендә хәзер табалары чыгара башладылар. Савыт сабаларына индукцион плита эшен. Кастрюльләре, табалары махсус. Чөнки бик күпшедә әйткәнемчә менә бу индукцион плита хәзер бар. Бик җайлы. Я, Лилия, әйдә. Мин эшли башладым да. Ниме, чистартып бетеримме? Чистартып бетерим? Чистар, мин бит яратам бик булган. Моны миңа калды инде. Ой, Лилия. Ничә ел күрешмәдек синең белән? Син бәби тапкан шейди бугай ул. 2 ел элек. 2 ел элек. Менә Булат. Миңа бит инде быел 41 яшь, без синең белән 39 яшь чагында күрештек. Менә, Лилия, сөйлә. Ничек ул 4 бала үстерү? Мин буны кая ташлыйм? Син шунда, менә минеке насалсаң, менә да сал. Ярый. Ничек ул 4 бала үстерү, 4 бала анасы булу. 4 бала анасы булу бик җайлы. Балалар ширләмәгәндә, сәламәт булганда, авыртмасалар. Әйе. Бер-беребезне аңлашып. Син банальный берләр әйттең, аны мин дә беләм иде шулай икәнен. Ну, тормышта бит чыннан да шулай, менә җиңел итеп карай белергә кирәк. Мин моны турыйм, кырмыйм булды. Ярар, үзеңчә эшлә. Әз генә фотодагыга караганда үзгә булса, мин аңладым инде табаны синең миңа бирәсең килмәгәнеңне. Юк, Лилия, рәхәтләнеп. Ничек инде 4 бала анасына, мин сиңа эш таба бирергә хәзер. Самый главный ул тәмле булсын. Шулай бит, мотор булсын. Бала тәмле булсынмы? Юк, пешергән ризыгыбыз. Шуңа күрә теге. Тигел бала турында уйлыйм иде үзеңдә. Үзләре бала ас түгел бит. Балаларга килгәндә, балалар Аллага шөкер. Ничек үзгәртте менә синең тормышыңны, менә 4нче бала ничек үзгәртте? Беләсеңме, мин аңчы да шундый идем инде, аннан соң да шундый булдым. Просто нәрсә әйтәсем килә. Баланы әйтәләр бит, элеккеләр әйтәләр иде инде. Күпме күбрәк булса, шуның хәтлек җиңелрәк, шуның хәтлек гаиләдә кызыграк, үзенә күрә бер атмосфера әлбәттә. Әйе, ишеннән дә шулай икән. Шуңа теге куркып торсалар, мәсәлән, эш бала бар, 400 табым икән. Табыгыз. Это вообще счастье, это вообще бәхет. Тыңлагыз безне. Бәхет. Без көн сайын иртә белән бер-беребезне шулай яратабыз, балалар җыелышып. Инде кичкенәсе инде шунда килеп чыга да инде теге йокы аралаш, уяныр-уянмас күзләре белән әйтәм, это же счастье, это же бәхет. Каран әйтәм, Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә бирде, мин бит икешне генә табам дип уйлаган идем. Аны Аллаһ Тәгалә бирде ансын. Теге Шисин тегеләрне дә ул бирде инде, но монысын инде. Монысын өстәп бирде. Бонус. Теге минем үземне әни белән әти тапканнар пенсиягә чыгар өчен. Потому что 55-тән чыгалар бит инде. Хатын-кызлар шулай иде бит инде. Син ничәнче бала булып тугансың? Мин 5нче бала. Миннән алда апа 6 яшькә олорак. Әти әйткән инде. Әнкәсе 50 яшьтән чыгар пенсиягә чык. Давай, там 5 ясыйбыз дип, 5нчесен менә шулай туган балам. Синең исемеңдә пенсия баласы булган. Пенсия баласы. Я исем шулай. Но безнең Илһам инде безнең
гаиләбезне тагын да матур айтып, тагын да тулландырып. Аннарысын беләсең, мин шундый бала җанлы кеше һәм аларның шундый кичкенә вакытлары менә сузасым килә. Менә озаграк шундый сузасым. Менә мин Ләйсән әйткән бөтен сүзләрне әйтеп барасың. Да, ну вообще сез бит тоже эш балалы. Без шул елны таптык инде 18-дә. Безнең балалар 1 яшьтә. Так, әйтәмиш кырылган диеп. Ил туралган, ну ладно. Инде аймак. Әйдә, ярар. Башка күрсәткән миңа бу рәсемне. Ярар, Үземчә турыйм. үзең белгәнчә эшлә. Әйдә. Син бит безнең кулинар, бик оста кулинар, аны хәтле. Синдәге кунак, синдәге кеше. Ярар, теге пандемияда сөйләшәсе килә инде, әлбәттә, әйме бераз гына теге. Кстати, пичакны гайбәт. Миле. Мына бит нәрсә яхшы, мына бит нәрсә әйбәт. Я, әйдә пандемияга кайтып тормыйм, ничек үткәрдегез, бөтен кешенең инде анда ничек булганнары. Шул бер кишер инде ул. Ама шул бер кишер, һәм бөтен кешедә Кая кирәк үткеше булсын, бөтен кеше ятты. сакланыгыз, витаминнар эчегез. Менә. И үзегезне барыбер масканы киегез, маска обязательно кирәк. Һәм кулны яшьлек кирәк. Әй, аннарысын барыбер әйтәм шунда витаминнарны кайбер кеше әйтә, "Эй, хәзер витамин урамда да витамин, бакчада да витамин юк, алай гына түгел. Барыбер витаминнар ишәргә кирәк." Махсус витаминнар. Шуңа ул әзме күпме барыбер сәламәтлекне ныгыта һәм төрле кишерләрдән саклый. Онытмагыз. Иммунитетыгыз яхшы булса, бернинди ширдә сезгә куркыныч түгел минем уйлавымча. Шулай. Минем кишерем әкрен генә ваклана. Без кыздырыкмы әллә, шакырыкмы әллә, безнең бит махсус белгеч киләчәк монда хәзер. Нәрсә ди? Специалист киләчәк, безгә буларның бөтенсенә кушып бирә. Мин моны гел онытам ничек кушылганын. Сөйләп бирә безгә бу турыда. Давай. Мин пока турармын. Әйе, син тураганчы, син бит буларны кыздырасың, суганны кыздырасың, дөрес бит? Әйе. Помидор. Помидорны да салабыз, әйе. Фарш аннан соң. Фаршны шунда салабыз, әйе. Аны да җибәрә кирәк, кушып. Я, дуслар, димәк, безгә буларны барысында кушып җибәрер өчен, безгә бу техника турында сөйләр өчен каршы алыгыз Миле компаниясының белгече Евгения. Итак, Евгения, мы готовы слушать вас. Еще раз добрый день. Добрый день, Булат. Добрый день, Илья. Рада встрече с вами на нашей кухне. И сегодня я предлагаю приготовить на индукции, на нашей индукционной варочной поверхности. Она безопаснее, чем обычная электрическая, потому что нагревается только если стоит посуда. Булат уже не раз ей пользовался. Включается, Булат. Так, включается вот так. Да. Тиндыс. Все. И мы можем даже включить нагрев, например, но он не пойдет, потому что у нас не стоит сковорода. Пойдет только когда мы поставим сковородку. А мы середину поставили, надо же другую включать. Да, конечно. Да? Мы можем объединить две зоны в одну и поставить большую сковороду. Все. Вот тут сейчас можем две зоны объединить? Да, конечно. Мы объединяем и выбираем троечку. Прошел процесс нагрева. А для того, чтобы приготовить спагетти для болоньезе, нам нужно будет вскипятить воду. В этом поможет очень хорошо нам функция бустер. Мы нажимаем на панель управления на 9 с плюсом, и в 2 раза быстрее, чем на обычной панели, скипит вода. Засекай, девять ты. Да. Курдыңмы? Mana шулай его. И очень Век живи, век учись. А так как у нас много с вами стоит посуды, здесь будет тушиться, допустим, на троечке, здесь будет кипятиться на 9. Если нам нужно отлучиться, мы нажимаем на паузу, все значения сбрасываются на единичку, а потом возвращаемся, нажимаем на play, и все снова возвращается на нужную мощность. Мы не думаем, что включить. Да. Так, Евгения, смотрите, у нас что-то моргает. Это что означает? То есть... Сковорода маленькая для зоны объединения. Все. Да, нам достаточно передвинуться на одну вот эту вот ячейку, и процесс нагрева пойдет. Курды? Здесь тоже, по-моему, маленькая. Да, здесь тоже кастрюля маленькая, мы передвигаем и выбираем 9. Все. Ведет процесс кипячения воды. Еще для приготовления соуса болоньезе нам нужно будет очистить помидорку от кожуры. Да, ну, обычно мы там кипятком делаем, там так, да, очень удобно, горячо доставать. В этом нам поможет пароварка. Мы достаем помидорку и делаем на ней крестообразный надрез. Да, на ней. На ней. Да, давайте я вам ножик дам. Вот мы, поможете ли я? Да, просто надрезаем крестик. И отправляем помидорку в пароварку. Вот так. Просто там лежит уже противень, он идет в комплекте к пароварке, Булат. Сейчас я покажу. Конечно. Я уже почти как специалист тут уже. Да, конечно. А вот так. Да. Раз. И... В разделе специальные программы, вот здесь. Вот здесь специальная программа. Баланширование. Окей.
дается рекомендация, что сделать в последующем. Нажимаем еще раз ОК. Да, все, нагрев пошел. Когда помидорка бланшируется, мы просто ее достаем и снимаем кожицу. Никаких кипятков, все за нас делает пароварка, а мы наслаждаемся беседой. Евгения, огромное спасибо. Итак, вопросы есть, сорваларым қалдымы? Да, я хотел бы узнать адреса магазинов еще раз. Точно, адреса в Казани, скажите, в Казани. Где? Вы можете приходить к нам в наши салоны на Назарбаева 16 и на Чистопольской 26. И в наш салон в Набережных Челнах на проспекте Мира. Приходите. Вот. Кстати, наши съемки проходят как раз по адресу Назарбаева 16. Без мунда хазіргі уақытта достаточно. Женя, большое спасибо, зур рахмат. Спасибо вам. Всего доброго. Да, До біздің свидания. тапшырыбыз девам етеді. Біздің ярдәмші енді кетті. Ярдәмші деп етем енді. Бұл техника бойынша ярдәмші. Лилия қалған сеңа бітмесінде өзің әштәрі керек болашақ. Біз соны қойнатыра қойдық. Қойнатырға қойдық. Әйдәгіз, біз башта кешірні салайық, әкіріңіне қыздарға қойық. Ярдәмшің сенің янданырақ, яқынырақ тұрды, шоңа көрә сен көбірек білесіңдір. Әкіріңіне кешір біздің ұзағырақ пішкенге көрә. Бұл септірмес ме бітке? Әйт, еме қатырақ керек болса. Ие, пока шоу Ижат қойып турында тұр да сөйлесіп сізді. алайық енді әзгіне болса да Лилия. Әйдейді. Рәсім бетіне біздің бик көп жырлар авторы, еме. Текст, текст көбірек кейінді. Тексті бар бетіне сені. Текстлар бірнеше гіне. Бірнеше гіне. Соңғы міне елларда, шыл міне 1-2 елда яңа жырлар туды ма, сен ижатқа уақытың қала ма? Бик көп жырлар, бик қала. Мен матур шиғыр көруге ки язу турында өзімнен өзі ки туа. Ойлай башлайым енді ол жырына неше етіп ішкәрті бітіріп қалыққа. Тануты турында әлі менің соңғаралардағына 2 яңа клибім шықты. Аның бірсі Гүлісі Шахбан сөзләріне кіші келе, кіші кете жыры. Енді ол бектігі яман су тема болса да, мұның үстіне қаплап тұрайық, әзірек парлансын. Емін әзіңіне кірін айтайық. Соғаны соңырақ салабыз. Хәм жырның исімі көз айтып тұра, кіші келе, кіші кете жыры. Ол енді біздің арабыздан кеткен бейік шәхісләрібіз, ижат тәхілләрі һәм ғұммен вақытсыз түрлі сәбәплер арқасында кеткен біздің шәхісләрібізге бағышланған ол жыр. Соңғы арада бұйылың да көпіне жоғалтылар болды. Шоңа көрә, алар біздің һәр вақыт көңілләрдә шулны истә тотып, ләкин ул махсус язылған шигырь түгел, аның ул китабында бар иде. Мин шулай китабын актарып утырганда, менә нәкъ шул шигырьгә күз төшеп ки язылды инде. Аннан соң һәм әле соңгы араларда гына чыккан минем балачак хатирәләрен кайтарган Гөлирә Шәрипова сүзләренә язган җырым Гөрләвекле балачак дип атала. Шундый да матур җыр инде, малай. Җиттем инде үзем дә матур. Молодец. Шапта матур җыр, молодец. Афәрин дип әйтәсем килә, матур җырларын гел туып торсын. Син үзеңә җырлыйсың, башкаларга бирәсеңме соң бу вакытта менә җырларыңны? Кемнәр? Бирәм, ләкин кой вакыт җырларым кире үземә әйләнеп кайта да, шуңа мин уйлыйм инде. Әйләнеп кайтайын син. Кирәк булмады дип әйтәр менә. Инде кирәк булмады инде. Потом үзем җырлыйм инде. Шуңа күрә бирегә дә куркам, беләсеңме? Менә ул минем бит балам кебек була. Шунда якын алар. Шуңа күрә кире миңа әйтсәләр, ишамады бу җыр миңа туры килми дип, мин ничектер күңелем әзгенә кителеп китә дип әйтим инде. Шул сүзне ишетәсе килмәгәнгә күрә, җырларым миндә җыелып ята. Туктан, син биреп кара, безгә дә бәлкем бер җырны. Бирәм. Әйе. Бирәм, всё, килешәк. Без алай дип әйтмәячәкбез бер шундый. Ферштейн. Безнең помидорда безнең бөтен нәрсә, беләсеңме? Суда кайнап чыкты. Монда да салырга кирәк. Әйдә, булгатабыз. Лилия. Булгатабыз, туз салабыз, кая безнең. Сөйләшергә синең белән шуның хәтле күңелле, менә монда булгатсың да. Әйдәгез бер булгатып алабыз да. Спагеттини чыгартабыз. Монда шундый рәхәт әзерләүе, ул табасы. Ул вытяжкасы шәп тора бит аны шылтырды белән. Вообще. Безнең помидорыбыз да әзер булган ди, алып күрсәтимме? Алып күрсәт. Әйдә. Күрдеңме монда бөтен нәрсә музыкальный. Әйе, шул шыгыр. Сайрый торган. Сандугач тавышлары килә. Лилия. Спагеттини онытмалыймы син? Все, спагеттини хәр салабыз. Так. Бер юлы булды монда бөтен әйбер. Помидор әзер. Туктар, күрәсеңме инде? Ой. Так, мин моңа салам. Пароварка. Так. Искиткеч, яна күрмә, пешә күрмә булат. Инде әлбәттә. Кара да син, кара әле, иңдә мондай нәрсә булса, Ай. Сауытыда мақсат. Әйбәт. Монда
Искиткіш. Bir söz aytib bo'lmay. Menchik bo'lishimsin sen Liliya. Mine аңа tuz salırga gerek. Mine Kaçma? ezrek tuz salalı spagetti suuna. Ничек Spagetti, менде жырлама yok? spagettinin tatarşası nişik bular? Tukmaş. Uzun tukmaş. Uzun tukmaş mı? Oldu. Bundan çığa başladım. Evet. Sen bir küp ışığı batmadın mı? Yok. Bu azgına. Tak, bunun kapkaşın kaplap koyuq. Bular bu azgına. Buna koyup da. Bu bizim bir küp bulmadı mı bu? Bizim bunda No, farklı. bizge nerse birdiler, biz şunlardan işleybiz. Tak, Bizge zorrak hazır tabak gerek bulaşap mı kalsa? Tak, yok baka gerek mi? Soğuz bolognese Hazır için. biz bunu işleybiz. Orttırabız mı biraz gana ya jidike? Azgına arttır. Bu taktan yuvup koyayım mı ben? Yuvarбыз. Olmuş şey Şunda değil mi? uğan hoca beke indi sen Liliya. Gidin de sen özürürsün. Kara, ayda sen bizge spagettinin Hayır, bizim bir spagettini tane salabız. irte tugul mu? Ondan sonra şalpreyi bitmeyeyim mi oldu gani? Şelpreymi. Yarar öyle. Bismillah ettik de gittik. Tak, Barısını da alt yemem, benim bitme kaçtı ki de bugün. tak. Ha bitti mi dağını aşar mı? Biz bunu Tak. salı bitirebiz yine mi? Bunun suyu jitlerinde şey. Elbette. Sulu kubalana. Sulu kub. Ben, конечно, ide spagettini sındırıp salam. Kara dört balan bulgaç. Munda sındırmışa salam. İde kastrollerden bunu zordurayım değil mi? Bütün gaylani oşattık. No, men bir yolu bir neşeyi bir pişirem. Her birisine. Tegi ayırım. No, uzun bitini men papa, aşayım papa. Dürüz tuklandı vatala ol. Naşla ekranına etip tarağa gerek. Tak, bu bizden koyni başladı artık kadar. Ya dürüst tuklanım aytın da ise belki serin gene. Mene. No, mesela men kampanya var. spagetti aşamayım. Şunlar. Yok. Allah'a şükür mena köp kalayken bugün de. Mesela men kızdırılgan ayber aşamayım. Men Orada naparov. İyi. Para barka. Min saat 6'dan soň. Altıdan sonra, yok bizden saat 7 tulganda da aşıyız. Vakıtqa beylenmem, biz каждый 3 saat sana yaşarga tiyiş. Mine mında iti aşamayım maylı. Olay saçın 11'ge hat ijatlamasa onda da tağan aşıysın mı? Yok, mine şol 7 tulganda bizim bite sınğa şov. То есть определенно 6'dan sonra aşamayım degen ayber yok. Каждый 3 saat sayımız yaşarga tiyiş. Sınğa şov biz bizden 7-ci yartıda примерно. Biz aşıyız balık, tavuk basanım. Телятина maysız, ayga 2 tapır. И всё. İlsurda şu ariza mı? İl suralay tugulinde, это benim aşağı. İl suralay bitinde iş pişmaklarında mınamını koynaganın ekranaytı gelin. Bakın aytабыз. Hem bulgatırga tağın bir arayı bir var. Ya Liliya, sen bulgatırga mena şunday bir instrument taptım. Pinset kebegende şip. Lakin zor. Eleni yarı hatırladı. Seni kırı. Sen Ay Liliya, mena şöyle gördün mü? Bu bit alarını alarga da şöyle anın bilen. Gördün? Bu mahsus. Mının tuzu kalp karıya gelim. Tuzu bir gelme, tuktam. Sen papashni bulgaç, sen tuzga bitne belenmeli. Sen bitne tuzsuz pişirge Мен tiyişsin. бит сенен үшін тырышам Ей, болады. Ризыққа сенің барыс. менен сыйлысың бар бит сен. Біршама, мен өзімде деге. Мен қатын қызың тuzsuz болғанды біріне бір қошен бейленмеймін. Шына бетем. Істеле туз жоқ міне, алда істе. Отырасың анда деп. Ярар, біздің іш әлләни қалмады. Біз қазір итті мұнда салабыз. Неше қыздырасың білесің. Спагетти пішіп шықты диярлік, помидор әзір. Мына қашты тартасына қалды, қарачық стартылап көресің. Шöyle стартылап көрдің. Хоп, көрдің мі? Хоп, көресің ме достар? Қарағыз әлі. Міне раз. Іші бітті. Бітті, кетті, вәссәләм. Бұл, кстати, тоже ПП. Bu pp. Ya, dt tatarchası dt ne için dt? Dürüst tuqlanım. Дұрыс тұқланы. Ya, bizning hozir reklamadasin biz senga mында bir rubrikada әзірлеп qo'ydik. Әзір bo'l. Yema. Do'stlar, tamlik rashta reklama, qaraymiz birgalab. TMTV telekanalında Temli Küreş tapşırığı devam ediyor. Bizde konakta bugün Liliya Mulla Galiba Liliya. Hem bilesem öyle. Şunday malades ol. Mene iyinde de şöyle işlem bulat değil mi? Bir şatkalar kiyem de mene atna razı. Yok indi de kimim indi. Mındağına. Atna razı bir şatka aldı da şöyle tirip farışını bulgata. Malades. Oysa bizim aşısı var bir tane. Да, şunday temne bulduk, kstati. Так, Liliya, Kettik, bizim de bitmiş salabız. bitti. Biz şimdi spagetti pişirip çıkardık. Pomidor indi bizim turalgan. Ayırım tabada pişiremiz soğan bilen keşirini. Alıp koy. Şunun için mi mahsus? Haydi kettik, bismillah aytasın da. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi katlet yasamıyorsun, tundur indi ana böyle şoltırıp Toqtay, bitke şeşiremezsin dağmayı. Eşreminde. Senin adattan al gibi.
Кешіресе де. Ну инде. Макияжный. Так. Олла. И, конечно, Біз суперский. мұнда бір армияны ошата алабыз бит қазір. Жәлләмәгәннәр, молодцы. Жәлләмәдік, мәне сен келеді, жәлләмәдік инде. Иңіне Так, патып кетерсің. мына алып куябыз. Так, алып қой. Юарға. Перчатканы салабыз. Хәзер. Бұлдымсың бұл? Әрәм итмейбез. Yok. Перчатканы салып, мына мында атсам болады, жаме? Мына салып, мына шунда. Haydi. Big. Buldu, перчатканы салды. перчатканы Мына салды. чик жайды. Қол жуасы да жоқ. Ой, вообще рахат. Біз арттырамыз біразынан. Қызулығын. Лилия болды ма енді? Болды. А? Мұның қопқашында тапсақ, вообще болашақ. Қопқашы қонаққа кетті. Башқа жерге қата башақ болсын. Сен мыналарша сүт үсті саласың мы? Мен маңа салам сливки. Тушит итәбез. Бұл бектемін. Бұл деге қызған түгіл, Әйе, тушоны. Пішкен болайын. Тушит итәбез. Ой, Лилия, әлі нәрселер білесің сен. Вот, молодец. Бізге алайса шейні керек те болмай? Жете бет енді? Тұрсын. Сүндіріп қой. Сүндіріп қой ма? Сүнді. Қопқашын тапсақ. Я, Лилия, болды ма енді? Қазір мұны қоплап қоябыз. Міне. Мына қопқашын алабыз да. Көрдің енді, универсал. Әйе, барсында табаларының. Біздің мұнда бет енді алайса, бұл болғандар бет енді. Бұл қазір біз аңға салабыз. Помидор. Тоқта мұна кіріне тезгіне. Алла, бигірек тез мұнда. Тез бұл бет индукцион плита айттым етмесен, Лилия. Алла. Мұның үшін мақсыз ұқырға керек. Оның үшін курстар бітірге керек. Так, Ләкин мына анласын. мұнда салабыз помидорына. ашылды. Мен өзімше ясын кетейінде, өзімше пішірім. Мына шушы помидорны тушит етеміз. Қазір біз аңға Бұл салабыз. достар, мұның есімі соус болонезі бұла, шылай бек? Ну, шылай бетін болонезі, Шулай енді, да. Енді шылай деген бұл енді. Шулай. Яйса Лилияның шырағында соус Зубайыр. Да, Зубайыр соус. Білесің не үшін Зубайыр соусы? Çünkü доқтан шырағында Зубайыр олынан. Ола қайтқан бар ма? Ауға қайтқан бар. Бар. Қошан қайттым айсың қытапқа? Қошан қайттым? Көптен түгіліне қайттым. Кімдер анда ауылда сіздің? Кімдер яшайды? Әти білән әне. Неше яшады яніге? Әти 38-ші жылғы, әне 47-ші жылғы. Аңлашылды айтмысын да бұла. Мен сырны қыратырсам ярайды? Яры әлбәтті. Әнеге 73 яш болған енді? Әйе. Әтиге барасына көбірек. Әйе. Булат. Зуррақ таба маңа керек, виш, біздің итібіз бик көп. Шоңа бәлкім зуррақ таба? Неге көп ит салдыңсың, Лилия? Сенің арттан Бейренген бит. Өзің жауап кет. Мен еренген зур Міне мұндай ғайып жетемін. Әйдер Лилия башыз. Әлбәтті бар. Бигірек әйбет. Бисмилла. Мана сен неге Мұны юып татырасы жоқ. Қарағыза нешек шип-шиста. Сен рак менен юғырсың анансың, еме? Бізде кеткен кіші, кеткенде қонағыбыз барысында Нешебіз қазір? Міне қара, зона расширения. Шөде береттер. Так, қолтыға қоябыз. Көрдің? Мына мұнда қазір 2 зонада шыр бұла. Бір әлтіге тақып қашын алайса. Сонда пішәрі бітірейік. Бұл болған енді уже әзір ол. Бұлға ма? Сүндірей ме ләзгіне? Прямо 2-ге гына қой, сен аны етірсің шулай. Яра. Лилия, болды ма енді? Әйда, сен аны қойда қазір. Бұлда керек мұны су тағын сен. Yok бетінде керек түгі. Бұл қайыр әкіріңе пішейінді. Әкіріңе түгі, қатырақ пішіреміз. Қатыраққа қой. Құрма сен, темір қашық көрем. Табаны. Давай мен адай. Бұлда, әне, бар сен ағанда. Лилия, біздің сеңа рубрика бар. Сен енді 4 бала анасы боларақ, бик көп мультфильмларыны білесіңдер деп білем. Сенің ең яратқан мультфильмін сенің өзіңді кәйт әлі меңа? Маш медведь. Шой деп ойлаған еменді. Шуға көрі ол персонаж бүгін мұнда жоқ. Біз сен атерлі мультфильмлардағы персонажларыны көрсетемізді, сен бізге есімдері білен етіп береге тиішсің аларына. Айда заққа сұзмай бас, қари бас. Менде бар бетінен меломан деген кіші, бар мультиман деген кіші. Ол точно мен түгіл. Мультиман дегені. Кім о? Неде мультфильм? Сықарына башқан мультфильма. Бір ғайла ұшындай. Симсы. Симсалавинцы. Да. Симпсоны. Молодец. Лилия, бұл бет яқшы. Демек, сен мультфильм қарамағыш яқшы, уақытың жоқ. Гомер бұл. Гомер бұл. Гомер кебі керек. Бізде Гомер енді. Теге көрші Гомер. Ауылының Гомері бар бет. Бізде, кстати, Гомер пешнеге де. Кеттік. Кеттік дальше. Бұл.
Bunu da bilmesen indi. Estağfirullah, indi koyun taptığız mı? Nechik indi bizim bit bunun tatarchası da var tigi. Pitaşok bilen jeri. Доходит гости по утрам, тут Винни-Пух. Эй! Гид, bu ведь совершенно новый Винни-Пух. 21 век. Bu bizim Winnie-Pooh'ni qarab o'sgan bola mana Sovet zamonida. Винни-Пух түгел bu, mana не за что tanib bo'lmaydi. Shekillan Winnie-Pooh, Winnie. Ha, всё. Yevropa Winnie-Pooh. Bu bizning multfilm. Это narsali bu, narsa. Aning hatto tushuna qara, tushuna yozilgan. Bu ne bu, tigi narsali bu. Tushuna yozilgan. Mana. No? Боли. Бонни. Боли. Болт. Volt. Болт. Болт. Volt. Volt. Evet. Bitti. Hayır. Okuyabilirsin. Sen bilganni. Narsali bu. Bunu тоже көптен көрсеткен әлі, кстати. Тиги психу Biz берем. psixo берейік. Давайте Ну, жить погоди. дружно, bu короче. Ну погоди. Бұлар егер де біздің мультфильм болса, алынған қоя аналог Икеаның исімі. Тик. Том и Джереми. Джереми. Джереми түгіл, Джери. Джерри, да. Сені олдарға бұлай екен бүтіндей. Мұны да білмесең, десе башқаларың сүтті тұрмайын да Бір хатлы мен Сен мұны точно білмейсің бетінде? Жоқ. Ол Disney мультфильмдары, бұл этнің қошаматы П харифіне баштана. Петр. Жоқ, шетелдік ол. Паша. Жоқ, білмеймін, Білмейсің. жібердік. Татарда нендей қошамат қошарың сен маған татарша? Мақмай. Мақмай түгілі, мақмай бейтін оны. Қошамат бізде Ақбай. Ақтұғыш. Ну, Сарыбай тогда. Сарыбай. Бұл Плута еді, Плута. Насың еді, берейін де. Маса тегені баб. Да. Да. Дисней нәрсені бұл. Дисней. Дональд. Лак. Да, көрдік. Дональд Дак. Да, Дональд Дак. Молодец, Дональд Дак! Бұл шынапта Дональд Дак. Сен мұны точно білмейсің енді. Жоқ енді. Плутаның браты бір туғаны. Жоқ. Гуфи, ярат. Аңладым? Современный мультфильм. Айт мультфильмін айт. Не, Ике бір туғаны апа сіңіл. Апа сіңіл. Да. Бұл кішісі. Анна менен Эльза. Анна білен Эльза. Міне әйе, бұл қайсысы? Эльза. Анна! Холодное сердце. Ярар. Міне шып үшін өзі біздің мультфильм. Мұнда білмесең енді мультфильм әйтмейше қара мультфильмін. Смешарики, что ли? Аллаға шүкір әйе. Кім бұл? Бұлары, қошаматлары кім? Жоқ, аларым білмеймін. Қоям білен кірпі деген енді қай? Қоям білен кірпі. Бірсі крош, мұнсы? Мұнсы не? Йорш. Кірпеш. Кірпеш. Йорш. Лилия. Сымға берем. Сенің көзлеріңе қарағаш. Удиви меня деп етесі келеді, қашаптандыр әлі мені. Кім бұл? Нәрсе бұл? Бұл деген неге шаған? Лунтикка. Айе, Лунтик мультфильмі дұрыс. Но мен персонажларын білмеймін, потому что мен телевизорда мультик барса, мелкім ғана қарап қана аламын. Шоң көреді кіріп кетіп қараға керек дейтін персонажын білешін. Мұ харифіне башана бұл? Мила. Молодец, сымды харифін дұрыс білдің, Мила. Бұл біздің кухняны қыз дөлі. Мила, йо, біздің кухня. Почти, Миля. Миля. Ну, почти. Ну, нәрсе, мұнда екі түрлі етерге болайын, бір жақтан молодец, әфәрин мультфильм қарамай, деймі? Екінші жақтан шуны да білмей. Шуны да білмей, әйе, дұрыс еттім. Лилия, бұлды бар сәпшіп шықты мен қалса, Біздің сырны қарқырып саларға керек. Сырны қарқырып салып, ол бізге ауыр ішті өлем, сен зұр тәлінкеде бердім. Спагетти әзір, бұлар әзір, спагеттисіне сен бағарысын қошырып саласың да. Мен қаратырам? Йо, тоқта, біз мұны қабында бұлға табыздар бітінде. Бұлар қошырғадыр бітіне ол. Әйе. Қошырға керек. Ну, мұны воқларға еді, ол кесіп қазір біз ана уақытты біз өз барысында іші біз һәм дегустациясы біз аяқ құратыр мұны. Кеттік. Шулай айттырым, достар, тігілі айттық, бұлай айттық. Бүгін мәш келдік Лилия білен. Һәм шундай тәмні Лилия, баштан Лилия барыбір. Тапшырудың шорты бойынша қорарға тиеш. Шыннап та сен пішірген ризық айы шул әберге ұшағанда сен тәп қараймын қойыр біздің. Лилия, но мен қалса бұл барысы да... Почти. Иә,
Монда түсі генә кызылрак, бердәм роль тора. Чөнки, беләсеңме сиңа, синеке нигә кызыл түгел? Чөнки без сиңа тавык фаршы биргән идек. Әйе шул. Әйтим инде алайса. Шулай махсус эшләдек без аны шулай. Ну, минеке тәмнерәк кебек. Тәмдерәк кебек. Төшү кыяфәте буенча, Лилия. Син әйтәсең килә. Бишле. Бара табасы минеке диясең килә инде. Тута. Мин куап карамадым бит әле. Башта дегустациясы. Бәлкем тәмле түгелдер. Синең кырыйда бастырган кеше тикерен йотып торга дишең диме? Вау. Тукта булды, бу халкына карга тишең син. Имам онсы минеке яма. Без бергә эшләгәнгә шундай тәмле булды. Күрдең инде минем күзләрдән, күрдең бит инде. Минем күзләремнән күрдең. Син бүгенге тапшырыбызның җиңүчесе. Илия, шун күңелдән тапшырыбызның генераль спонсоры булган менә Made in Russia дигән менә бу Кукмара табасын кабул итеп ал. Кукмара заводыннан. Рәхмәт. Син татар мелизматикалар кушып җибәрергә кирәк иде бераздан. Бик зур рәхмәт. Сабер монсы ике, өченчедән инде безнең партнерыбыз Мили компаниясе барлык телевизион тамашачыларыбызга да хәерле көннәр тели, барлык хуҗабикәләргә ризыкларның тәмле пешеп чыгуын теләп кала. Шуңа күрә Мили компаниясына менә бу аш бүлмәсе өчен, кухня өчен дип әйтәбез инде без, kitchen өчен әйме. Made in Germany бу Германия ясаган бит менә бу оборудованиеларны алыгыз, пешерегез ди, сезне чакырып кала үзенең кибетләренә. Кукмарда чакырып кала кибетләренә. Булар да чакырып калалар. Һәм Мили. Илия, өченчедән сиңа зур рәхмәт. Яме вакыт табып килгәнең өчен, беләм синең вакытың менә бөтенләй диярлек юк. Һәм мин теләкләремне Һәм теләкләрен син төли аласың бүген. Кадерле тамашачыларыбыз, сезгә бар тик исәнлек, саулык теләп, үзебезнең матур җырларыбыз аша, теләкләребез аша, соцсеттәге бөтен битләребез аша һәр вакыт теләкләребезне теләп торабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк, җырлап яшик, күңелле яшик, иң мөһиме сәламәт булыйк. Менә шулай тәмле, ризыклы табыннарыбыз мул булсын. Амин. Бик зур рәхмәт, Илия. Уңышлар, гаилә бәхете, иҗади уңышлар. Рәхмәт чакыруыгызга. Насыйп итсен Ходай. Без бүгенгә саубулашабыз, дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык, һәм инде тәмле көрәш тапшыруын TMTV телеканалыннан һәр атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.